Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатыва кайбер темалар турында. Чоллыда урамда законсыз сәүдә итүчеләргә каршы көрәш көн сайын дәвам итә. Хукук бузучыларны нәрсә көтә? Телевизорлар, коляскалар, унитазлар, шәһәрдә яңгыр канализацияләрен чистарту эшләре бара. Штраф һәм машинадан мәхрүм калу Чоллыда урамда законсыз сәүдә итүчеләргә каршы көрәш көн сайын дәвам итә. Кагыйдә буларак алар сәүдәне машиналар йөрү өлешеннән ерак түгел урында оештыра. Хукук бузучыларны нәрсә көтә? Тулырак хәбәрчебез материалында. Здравствуйте. Машину здесь зачем поставили? Сломался автомобиль. Сломался автомобиль. Ранее размещалось на ваше транспортное средство уведомление о том, что машина будет эвакуирована. Мы можем вам оказать содействие в этом. 2 минуты уезжаю. Двигательләр заводында буҗра санкцияләнмәгән сәүдә урнашкан урыннарның берсе тикне ир-ат, җиләк-җимеш һәм җиләк сатуын кискен рәвештә кире кага. Говорят много, а итог, понимаете, вот такой. То есть арбузы, дыни не продавали? Всего хорошего, до свидания. Үз автомобиленнән мәхрүм калмас өчен һәм штраф түләмәс өчен ир китеп баруны өстен күрә. Тыелган сәүдәнең киләсе ноктасы Габдулла Алиш урамындагы буҗра. Ердә ярты сәгать элек кенә тикшерүчеләр сәүдәне туктаткан була. Тик әйләнеп килгәч, белгечләр хукук бузучыларның янә сата башлавын күрә. Здесь продавать же нельзя. Почему здесь продаете? Ну, я заработка получаю. Мне деньги платят за это. Я просто работаю. Мне негде работать. Я в нескольких местах звонил, меня на работу не принимали. Беренче кагыйдә бозган өчен штраф 2000-нән 3500 сумга кадәр тәшкил итә. Икенче тапкыр кабатланган очракта ул 3500-нан 5000 сумга кадәр. Хукук бозган өчен җәза катгыйландырылган. Законсыз сәүдә алып бара торган машиналарны эвакуацияләү тәртибе эшләнгән. Данные транспортные средства помещаются на специализированные стоянки. Ну и, соответственно, для получения них, помимо штрафов, несут собственники затраты дополнительные, оплату хранения транспортного средства и перемещение его. Һәм мондый рейдлар көн сайын үткәрелә. Хукук бузучыларга көн сайын штрафлар салына. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Телевизорлар, коляскалар, унитазлар, Чоллы канализация шелтәрләрендә ниләр бар? Шәһәрдә труба үткәргечләрне чистарталар. Әлеге эшләр барышында көнкүреш предметларда табыла. Алар онда ничек эләгә? Онсы сер булып кала. Шәһәрдә яңгыр канализацияләр ничек чистартулары турында алдагы материалда сөйләячәкбез. Находили коляски детские в ливневой канализации. Находили небольшой черно-белый телевизор, там 80-х годов выпуска. Белгечләр яңгыр сулары трубаларында тагын унитазлар, раковиналар һәм башка әйберләрне тапкан. Канализация чүп үткәргеч булмаса да, кайбер чоллар аны кирәкмәгән әйберләрне утилләштерү өчен куллана. Шулай да трубалар ешрак ком, ботаклар һәм башка чүп-чар белән каплана. Ежегодно мы обслуживаем сети, выделяются деньги с бюджета на обслуживание сетей ливневой канализации и проводятся работы по их очистке. Каждый год промывается от 10 до 12 километров в различных районах города. В первую очередь промывка производится и очистка в тех районах, где наблюдаются проблемы со скоплением сточных вод после дождей. Шәһәрдә яңгыр сулары канализациясе шелтәрләре 300 чакрымнан артык сузылган. Беренче чиратта чистарту эшләре акан сулар җыелу белән бәйле проблемалар булган районнарда башкарыла. Одной из самых таких точек проблемных, которые необходимо было почистить, это пересечение улицы Татарстан и проспекта Чулман. Мы произвели очистку и посмотрели, во время серьезных ливней ситуация значительно улучшилась. Яңгыр сулары кыюлары һәм канализацияләр шулай ук Мәскәү проспектында чүпләнгән. Белгечләр сүзләренә караганда, әгәр дә эшләр вакытында башкарылмаса, Чоллының кайбер районнары су астында калырга мөмкин. Пычрак югары басымлы махсус снаряд ярдәмендә юыла. Аннары җыелган ком, вакташлар чыгарыла. Зур күләмле чүп-чар кул белән алына. Август уртасында барлык эшләр дә тәмамланыр дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар.
Велосипедлар, самокатлар, актив уйыннар. Қызғанышқа қоршы қойшанғында бұл көңілеушілер баланы хостахана пациентына үйлендірге мүмкін. Жайге чырда камы балалар медицин өзәгінің травмпунктына мүрежағатлар соны орта. Күн сайын мет учреждениеда имгәнулер һәм сынулар белән 80%-ка якын пациентны кабул итәләр. Өстәвенә җәй балалар ешрак ачык яралар да ала. Үз балаңны җитди имгәнуләрдән ничек саклап калырга? Тулырак безнең алдагы сюжетта. Я начала плакать и не могла встать. Анастасия Власова самокатта йөргәндә таш өстенә менә һәм тигезлекне югалта, башка бу әлләни куркыныч түгел кебек тоела. Кулына боз куеп торалар. Әмма кулда авырту басылмагач, Настя әтисе белән бергә Кама балалар медицина үзәгенең травматология пунктына юл тота. Мы пришли, вот, мне сделали, посмотрели, и у меня оказалась сломана кость. Вот здесь вот и вот здесь вот. В двух местах? Да. Сейчас болит? Нет. А сколько тебе так ходить? Половина лета. Җәйге чорда сынулар имгәнуләр еш була торган очрак. Соңгы вакытта эт тешләгән пациентлар да аз түгел дип хәбәр итә табиблар. Балалар каникулларны авылларда үткәрәләр һәм һөҗүмгә дучар булалар. Кроме того, есть качели летом, которых нет зимой. Ну и еще хотелось бы упомянуть о травмах на водоемах. Вот, если дети, к примеру, купаются, развлекаются на необорудованных водоемах, несанкционированных местах, то тогда бывают порезы. Ягылудан котылып калып булмый әлбәттә, әмма үзеңне җитди нәтиҗәләрдән саклап калырга мөмкин. Табиблар спортның актив төрләре белән шөгыльләнгәндә саклану чаралары турында онытмаска киңәш итә. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Су куркынычсыз түгел, бу хакта коткаручылар һәр даим кисәтеп тора, чөнки быел гына да Татарстанда 47 кеше батып үлгән. Шуларның 39-ы кыйын сезоны башлангач, бу елларда гына да республикада сулыкларда 6 кешенең гомере өзелде һәм алар барысы да кыйыну өчен җиһазландырылмаган урыннарда булган. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре даими рәвештә шәһәр пляжларына гына түгел, белем бирү учреждениеләренә дә рейдларга чыга. Чираттагы шундый чарада коткаручылар Жемчужина сәламәтләндерү лагерында балаларга суда үз-үзеңне тоту кагыйдәләре турында сөйләделәр. На прошлой неделе у нас 2 несчастных случая, когда 2 человека утонуло. Кызганычка каршы пляжда ял фаҗига белән тамамланырга мөмкин. Бу хәл булмасын өчен коткаручылар балаларга суда үз-үзеңне тоту кагыйдәләре турында искәртү өчен төрле мәктәпләргә һәм лагерьләргә даими барып торалар. В разгар купального сезона мы постоянно выезжаем в оздоровительные лагеря, проводим беседы профилактические, вот такие вот смотры с участием спасателей ЗПСО номер 6 Горно-Набережной Челны вот в данном случае. Естественно, при этом демонстрируется у нас, какие средства используются для обеспечения безопасности на водных объектах, а также при других каких-то происшествиях, несчастных случаях. Балалар лекцияны игътибар белән тыңладылар һәм коткаручыларның металл трубаларны кайчы белән кисүен, үз җиһазларын күрсәтүләрен кызыксынып күзәттеләр. Была как пила, вот такая вот круглая, и она может отпилить металл, бетон. Не надо ходить на глубину или ходить только с родителями, или с спасательным жилетом или кругом. А заплывать за буйки можно? Нет. Почему? Потому что там могут ходить корабли. Иң төп кагыйдәләрнең берсе җиһазландырылган урыннарда гына су коенырга кирәк дип билгеләп үтәләр коткаручылар. Еш кына фаҗигалар суга бөтенләй керергә ярамый торган урыннарда була. Шулда бар тик шәһәр пляжында гына коенырга рөхсәт ителә. Тукай районында урман әкияте шифаханәсе территориясында су керергә була. Калган урыннар су янында ял итү өчен генә каралган. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Автосалон «Автопрогресс» покупает автомобили на выгодных условиях, а также продажа автомобилей в кредит. Наш адрес – проспект Казанский, дом 260. Банк-партнер ПАО «Банк ВТБ». Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.